Җитәр вакыт тормышымның матур көнендә исән булсаң инкәй, бәгыркәем, олыларлар әле сине дә. Аның әнисе дип башларлар да, шагыйрь әнисенә күчәрләр. Алышыны тузган тәгәрмәчләр, исән генә булсын күчәрләр. Исән генә булсын әни бәгърем. Калганы аның шүткенә, һәр авырлык җиңеллеген бирә. Син көтәнгә тагын шүткенә. Һәрбер аны үзенең баласына бәхетләрнең зурын баглый ул. Өметләре чынга ашмас булса, өметенә хыял ялгый ул. Хыялыны җиргә тудырсын да, хыялланмый ничек көн итмәк. Минем кайтуларым сирәк инде. Кайтканда да кулда бер икмәк. Бар булмышым шул бер икмәк гүя. Кайчак кара, кайчак ак инде. Ачыгу да, талчыгу да бетәр. Утлар алып көтмә. Ят инде, җиде ятлар әллә ниләр сөйләп, йөрәгеңне әни бозмасын. Раббыбыздан башка беркем белми. Җир өстеннән күпме узасын. Һәрбер ана үзенең баласына бәхетләренең зурын баглый ул. Өметләре чынга ашмас булса, өметенә хыял ялгый ул. Шигырь язу чын мәгънәсендә шигърияткә керүем студент елларында башланды һәм сезнең игътибарыгызга беренче курста язган бер шигырьне укып узасым килә. Нигә салкын бүген кояш нуры? Ник сусауны басмый чишмә суы? Наздан бүген никтер күңел ярсы. Җәйдән тәнем тынычлыкны тапмый, бер үзем мин, ләкин ялгыз түгел. Гөлчәчәктән генә тормый безнең гомер. Тынычлыкны эзләп узып бара еллар. Тик башларда һаман җилле уйлар, яуган яңгыр юешләтми тәнне, авыз сизми ризыктагы тәмне. Тизләнәбез куган булып дөнья, тик табабыз нәни генә оя. Никтер шайкалабыз без җилләрдә, ни соң җитми безгә бу җирләрдә. Күрәзәче тик юрасын киләчәкне, тик аңламас ул тиле йөрәкне. Күтәрелгән тузан кире төшми юлга, уңга дигән юллар кайрылган сулга, төше дигән сулар тозланган. Әллә кеше, әллә дөньясын бозылган. Шигырь җыеп йөрим Казан буйлап. Троллейбустан алам, ләваш пешерүче казактан, биштәр аскан бала чагалардан. Кар диягән кызыл камаздан, ялан башлы йөргән кызлардан да, сирәт көтеп торган бабайдан. Алабайын һава сулатырга алып чыккан бер бай малайдан. Барысыннан җыям, елмаялар игелекле карак гүя мин. Сизенмиләр, сиздермичә генә күңелемә шигырь иям мин. Игелекле карак гүя мин. Игә кайткач күңелемне ачып, ак кәгазьгә җәеп салам да, каләм дигән үткен кайчы белән тоз саламын, кисеп ярама. Кискәлим дә кире тегеп куям, ямау салам, кайма уратам. Чыныктырам диеп утка салам, шүмеш белән салкын су атам. Теткәләнеп бетә аппак кәгазь, кулны селтәп йыртып атырлык. Матурлык ул җиңел генә тумый, бик авыртып туа матурлык. Әзрәк әзер сайып булат олсын. Üzülmesin bizim yürek jırı, aziz halkımın
yavsun Tırış kişilerge bu durmuşnum Bütün yemi kişiler ruhlu Batır kişilerde Yerinlerde ikmekte mi rahmet yavsun Tırış kişilerge bu durmuşnum Bütün yemi kişiler ruhlu Batır kişilerde Dostlar girek uzun yolda Yol көңілсіз барсам yalğız bana Тамшылардан күл жайылар Бірге болсақ dünya матур болар Жерге бақыт тула Ерінлерде икмектеме Рахмет yağsın Тырыш кішілерге бұл тұрмышның Bütün yemi kişiler ruhlu Batır kişilerde Yerinlerde ikmekte mi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu durmuşnum Bütün yemi kişiler ruhlu Batır kişilerde Rahmet yağsın Tırış kişilerge bu durmuşnum Bütün yemi kişiler ruhlu Batır kişilerde Yerinlerde ikmekte mi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu durmuşnum Bütün yemi kişiler ruhlu Batır kişilerde bu durmuşnum Bütün yemi kişiler ruhlu Batır kişilerde Әби яшіріп қойған кәнфитлерні табасы еді итіктен. Бірібіз ізле, бірібіз соқта тұра. Көз алмайбыз қаршы ишіктен. Шикері де бик қадірлі аның, кәнфитлері әр шоқ санаулы. Көпмі яңа күлмәклері болып, өз иткәні болды ямаулы. Қобасына йынын бәйлер иді, һәм уйнатыр иде ұршығын. Көңілі болып жайы шыға қалса, сөйлер иде әби қыз шырын. Ауыр yıllar туры килгән аңа. Халык белән бергә интеккән, Уфалланы тартылып та, зарланмыйча әби көн иткән. Йокымсырап кайбер чакларында төшеп китә иде бәйләве. Әби белән бергә шикердәшеп, рәхәт иде итәчәйләве. Шукынчыклар дип тиргәр иде, кирмән игеш ястык мендәрдән. Сәхәр ашы иң шифалы сый дип, дингә дәшә иде иртәдән. Шәй кабыннан кискән шакмакларын дога итеп санар иде ул. Кагаз бишлекләрен таушатмыйча безгә дип саклар иде ул. Әби бәйләп биргән йон уйык баш мәңге тузмас кебек тоелды. Мәңге узмас кебек әбиле шак кайын яфрагыдай кыйылды. Кызыл эшлек Гәлүш күз алдында, иң пачутлы урын аңарга, әби Кәлүшенең ялтырауы камаштыра күзне һаманда. Ачык куеп каршы чыксаң да юк, әби кермәс инде ишектән. Ул яшереп куйган кәнфитләрне табасы иде итектән.
көп матур кешеләр җыелган монда. Белгән булсам, матуррак киенеп килгән булыр идем инде. Ярый җуындым әле. Дуслар, кем афишаны күреп килде монда? Бармы андыйлар, шапалыгыз әле. Бар икән. Кем менә Булат Ибрахимның шигырьләрен тыңлыйм дип килүчеләр бармы? Уже бар. Менә афишада, Баязит чыгышасы икән. Аны карыйм әле дип килүчеләр бармы? Бар. Гаҗәп. Сезнең бөтенләй вкус юк инде. Мин үземдә килмәс идем инде дөресен әйткәндә. Айбикәнең чыгышы дип кенә килдем әле мин үземдә. Булат ярар мен, болай да тыңлыйм. Афишага карасам, Булат язып куйган инде ни дип. Татар дөньясының атаклы комигы дип. Әйтәм, бигрәк мине зурлаган. Икенче яктан татар дөньясын бигрәк киметкән инде бу. Минем әти-әни белән чикләгән бит булып чыга инде бу дине. Татар дөньясын. Әле сүз остасы дип язып куйганнар инде. Ансын алып аттылар инде. Әйтәм, башта аңламаган идем, ансын аңладым. Бу минем фонда әйбәтрәк күренер өчен язылган булгандыр инде. Менә мин хәшер жасыйм да, Булат нәрсә булса матур әйтә дә. Булат бик әйбәт сөйли инде дип. Бүген бәйрәм, Булатның иҗат кичәсе. Һәм инде Булатка күптән түгел 35 яшь тулды. Һәм бу нәрсәне аңлата. Бу аңлата, Булат әле тагын бер 25 ел яшь шагыйрь булып йөри алады дигән сүз бирә инде. Безнең борынгы традиция буенча. Аннан соң инде тәҗрибәле шагыйрьгә әйләнә. Аннан соң инде оста. Аннан соң инде дәреслекләргә дәләгә бу. Өметкә лайыклы яшь шагыйрь дип. Безнең гадәттә шулай була бит инде. Булат күп еллар бөтен дөнья татар конгрессында эшли. Һәм инде начальник булды да инде хәзер. Хәзер тегене дәрәҗәле кеше. Әмма аның өстендә тагын 17 начальник тора. Мин менә берәр нәрсә аңламыйм дадыр. Булат әмма син бит начальник содержащий продукт булып чыгасың биде. Булат тәмәке тартмый, эчми, һәм бу минем өчен бик гаҗәп. Ничек инде эчмичә шигырь язып буларны? Мин күп шагыйрьләрне беләм, олыларын да, картларын да, инде үлгәннәрен дә, яшьләрен дә, мондыйны күргәнем юк менә. Кәсвә эчеп, илһам алган шагыйрьне күргәнем булмады әле үз гомеремдә. Һәм беләсезме, минем әти минем турына мактаганда Баязит, хоть эчмисең, хоть тартмыйсың дисең. Әйтәм, рәхмәт. Менә Булат Ибрахим кебек кешеләр булгач, хәзер әтинең мактанырлык әйбере дә калмый бит инде. Мине айырып тора торган әйбере. Ярар, дәвамында шулай булса инде. Һәм Булат минем өчен зур шагыйрь, аның иҗатын да беләм мин. Һәм менә күрәсез инде, аның дәрәҗәсе шундый, менә тулы зал җыйды, мондый күркәм тулы зал. Афишаны әлдә үзе ясый. Атума минем ничек килеп ләккәнемне анда мин аңлап бетерә алмыйм әле. Һәм афишасы шәп бит, кайбер татар эстрадасының күп җырларыннан шәбрәк булып чыккан инде. Конгресста эшли башлаганнан бирле Булат инде зур дәрәҗәгә җитте дип әйтик. Анда звездный билет ничек була торача? Йолдызлы билет. Татар теле менән укытучым минем. Йолдызлы билет лауреаты булды, премия лауреаты. Аннан соң китабы чыкты. Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты иясе булды ул. Дөресен әйткәндә инде конгресс рәхмәт хатыннан кала барсында ул конгресска эшкә урнашканчы булды. Алайда динамика бар. Һәм теге булса инде бераз куандыра. Бүген якшәмбе. Һәм күрәсез инде менә җитәкчеләр килмәгән. Алайда Булат Ибрахим начальник бит инде. Һәм ул үзен бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе милли шу бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисенең беренче урынбасары Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Данил Шакиров исеннән үзен котлый ала үзе. Әле күптән түгел Булат идарә Татарстан язучылар берлеге идарәсенә кирде. Һәм ул әлбәттә үзен Татарстан Республикасы язучылар берлеге рәисе, Татарстан халык шагыйре, Госсовет депутаты Рукай Загвай исеменнән дә үзен котлый ала. Булат, зинһар шагыйрь булып кал әле. Мин ардым бу вазифаларны укырганы. Шарада менә Шәрик клубында уза.
шәрек клубында һәм бу үзенә күрә бер метафорга иядер инде. Монда инде Габдулла Тукай, монда Фатиха Амирхан, Галиаскар Камал иҗат кичәләрен үзләре уздырганнар. Һәм менә Булат Ибраһим, һәм бу үзенә күрә бер метафора. Һәм беләсезме, менә Татарстан Камал театрының яңа һәм иске бинасында да Габдулла Тукай булганы булмады әлегә. Алай да менә Булат, синең узган туган көнең белән Булат, брат. Һәм тигәни бернинди эчемлексез дә илһамың булсын. Һәм гаилә бәхете һәм инде афишаларын һәр вакытта шул татар эстрадасының күп җырларыннан әйбәтрәк булсын. Бәйрәм белән. Туган телем, әти белән барабыз, әни белән кайтабыз. Дөньяда иң матур җир безнең сөйләм бакчабыз. Уйныйбыз да, биебез дә, бер нутик тормыйбыз. Тәрбияче апа белән туган телне җырлыйбыз. Туган теле бик кадерле, әни кебек бик якын. Туган теленнән аерма, Ходаем татар халкын. Кояш кебек гөлянәшә, йөрсен туган телебез. Һәр беридә түрдә булсын, газиз татар телебез. Senin keyfin, hallerin nişik, nurlay almayu barma yüzünde, dünya helekten hasretli şetler, nurlar sönmesin senin gözünde, senin kadrini Belləmə zaman Hamanda şolay bara işlərin Turmuş ol özü Qədilsiz meydan Yoxqa vurşılmasın Türkmə yaşlərin Bəxət dilim Sağlıq senin bəxtin, mənim tiləyim.
Birinchi rahmat sizga. Vaqtingizni tavib, meni Bayazid aytdi. Yakshanba kuni vaqt tavib kishini kitirdi, u bek avray bir. Shunga ko'ra sizga cheksiz rahmatim zo'r. Ham haligi chorani uyushtirgan meni ko'p kuch tukkan Güldaniyaga, Ziynatovaga, shu shahar klubining direktorina bek zo'r rahmat aytaman, chunki men Qozonda yashabda menga birinchi topqir shulay aydak sizning ijod kishingizni uyushtirgan deb murojaat etgan kishi yo'q, Güldaniya birinchi kishi. Mana bek zo'r rahmat. Shu kishining motor etib ssenariysini tuzgan Landish G'ubaydullinga bek zo'r rahmatimni yetkaziraman. Bugungi motor go'zal olib boruvchimizga, Gulnaz Rashidovga rahmatimni yetkaziraman. Bugun bizning bilan shu kishida bo'lgan studentlarga, muzikantlarga, Avhadiyev kollejining studentlarına rahmatimni yetkaziraman. Albatta, bugun bunda menga kuch berga kelgan oilama, mening yandan ketmisha da yurgan kichkina qizimga da, o'g'il qizimga da, xotinim Albinaga da cheksiz rahmatlarimni bildiraman. Zo'r rahmat sizga. Hozir tug'an kunini boshqaramiz. Good.